Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез. Татнефть компаниясе хезмәт сагында. Азнакайда Татарстан Республикасының яшьләр эше буенча министры Дамир Фәттахов эш визиты белән. Батырлар эзеннән Түбән Мактамада Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алалар. Азнакай муниципаль районына эшлекле визит белән Татарстан Республикасының яшьләр эше буенча министры Дамир Фәттахов килде. Визитның максаты район тормышы белән танышу, яшьләр белән әңгәмә, төрле юнәлештә эшчәнлекне үзгәртү булды. Нәкъ шушы минутларда Азнакай шәһәренең мәдәни үзәгендә форум ачылды. Биредә Азнакай районының иң актив, иң креатив яшьләре үз проектларын яклый. Ә форумның иң дәрәҗәле кунагы яшьләр эшләре буенча министр Дамир Фәттахов. Яшьләргә теләгем, барысы да сездән тора. Туган төбәктә бәхетле булып яшәр өчен бөтен шартлар да бар. Район башлыгы яшь, көчле, энергияле. Бүген төрле юнәлеш буенча эшчәнлекне күзәттек. Монда район җитәкчесенең һәм аның командасының зур тырышлыгы сизелә. Киләчәк буын шундый ук актив тырыш булсын иде. Туган төбәкне алдынгы итәр өчен үзләреннән өлеш кертсеннәр иде. Визитның максаты район тормышы белән танышу, яшьләр белән әңгәмә, төрле юнәлештә эшчәнлекне күзәтү булды. Район башлыгы Марсель Шайдуллин, район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, яшьләр эше буенча министрлыкның территорияләр белән эшләү секторы бүлеге мөдире Илнур Сәгыйтов, районның яшьләр эше идарәсе җитәкчесе Флорис Гарипов белән берлектә алар төрле социаль объектларда булды. Иң элек министр Актүбә бистәсендәге ат спорты мәктәбе эшчәнлеген карады. Биредә балалар һәм яшүсмерләргә ат спорты белән шөгыльләнү өчен тудырылган шартлар белән танышты. Татнефть җәмгыяте ярдәме белән төзелгән манежны югары бәяләде. Шушында ук министр Ак Чишмә реабилитация үзәге бинасында карады. Элек бу нефтьчеләр шифаханәсе пионер лагерь булган. Соңрак социаль яклау идарәсенә күчеп, ул реабилитация үзәге буларак үз эшен дәвам иткән. Узган ел аны районның яшьләр идарәсенә тапшырганнар. Республика программасында катнашып, биредә балалар сәламәтләндерү лагере ачарга ниятлиләр. Дамир Фәттаховка аның проектын да тәкъдим иттеләр. Ул үз чиратында лагерның берәр юнәлеш буенча эшләвен, монда ял итәргә Азнакай районы гына түгел, республиканың төрле районнарыннан да балалар һәм яшүсмерләрне җәлеп итү чараларын эзләргә чакырды. Алдагы тукталыш Кояшкай һәм Каенкай балалар сәламәтләндерү лагерьларында булды. 1960 елларда төзелгән Кояшкай ял лагере җәйге каникулда 4 сменада эшли. Һәр берсендә 85 бала үз сәламәтлеген ныгытып, җәйге ялын файдалы һәм күңелле итеп уздыра. Бүгенге көндә лагерь бинасына капиталь ремонт таләп ителә. Президент программасы буенча монда да ремонт ясау планлаштырыла. Әлеге лагерь белән янәшәдә генә булган Каенкай ял лагерендә дә булды министр. Мондагы шартлар белән дә танышты. Яшьлек яшүсмерләр клубында карап узды. Эшлекле сәфәр кысаларында районның яшьләр үзәге эшчәнлегенә аерым игътибар бирелде. Әлеге үзәк 2019 елда хакатонда җиңү яулаган иде. Шәһәрләр хакатоны, ягъни форумында Россиянең 17 төбәгеннән 30 яшь урбанист, архитектор һәм 14 татарстанлы җыелган иде. Биредә яшьләр республиканың иске биналарын яңа яшьләр үзәге итү өчен проектлар әзерләп тәкъдим иттеләр. Хакатонда Азнакай лаеклы 2нче урынны яулаган иде. Пандемия шартларында проектны тормышка ашыру кичектерелде. Бүген министр урында яшьләр үзәге белән генә түгел, әлеге бинада урнашкан архив бүлеген ЗАГС идарәсендә карады. Проект буенча әлеге бина тулаем яңартылып яшьләр үзәгенә тапшырылачак. Бу үз чиратында яшьләр өчен кирәкле һәм аларны үстерә алучы үзәк булачак. Шәһәрдәге ачык бассейн, туган якны өйрәнү музее һәм башка социаль объектлар белән танышканнан соң Дамир Фәттахов район яшьләре активы белән очрашты. Яшьләр инициативалары форумында барлыгы 28 проект презентацияләнде. Аларны экспертлар бәяләде. Һәр чыгыш өчен 3 минут чикләве белән вакыт бирелде. Авыр тормыш шартларында калган гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар һәм яшүсмерләрне музыка уен коралларында уйнарга өйрәтү, хәбәрсез югалганнарны эзләү отряды оештыру һәм башка юнәлешләр буенча да үз проектларын яклады яшьләр. Социаль яктан мөһим проектларның тәкъдим ителүе аеруча куанычлы. Яшьләрнең күңел ачу чараларына гына түгел, проблемалы өлкәләрне дә күз уңаеннан читтә калдырмаулары сөендерә, диде министр Азнакай районының яшьләр эшенә уңай бәя биреп. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе.
28 апрельда Россия бүтін дүния хезмәт саклау көне билгеләп үтелә. Максаты дөнья җәмәгатьчелеген барлык һөнәр ияләренә куркынычсыз хезмәт шартларын тәэмин итү проблемаларына җәлеп итү. Татнефть компаниясе хезмәтне саклау көненә багышланган семинар оештырды. Ул Тихоновкада уку полигонында узды. Кризисны алдан күрергә, аңа әзерләнергә һәм реакция белдерергә, хезмәт саклауның ышанычлы системаларына хәзер инвестицияләргез. Семинарның исеме әнә шулай атала. Бүгенге көндә Татнефть иң беренче чиратта хезмәткәрләрне уңайлы һәм иң хезмәт шартлары белән тәэмин итүче җаваплы компания. Бүген бик мөһим чара, ул ел саен уздырыла. Максаты һәрберебез, һәр җитәкче, һәр җитештерүдә эшләүче хезмәтне саклау кагыйдәләрен үтәргә кирәк икәнне искә төшерү. Һәр хезмәткәр эшкә сәламәт китсен һәм үз гаиләләренә әйләнеп кайтырлык итеп эшне тәэмин итәргә кирәк. Татнефтьнең корпоратив социаль җаваплылыгы нәтиҗәле һәм куркынычсыз эш урыннары булдыруга, шулай ук компания эшчәнлеге регионнарында уңай мөхит булдыруга, хезмәткәрләргә һәм аларның гаиләләренә социаль ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Профсоюз әгъзалары төрле яктан игътибар үзәгендә безгә күрсәтә торган ярдәмне тоябыз. Хезмәтне саклау буенча вәкаләтле вәкил буларак, бу юнәлештә барлык таләпләр үтәлде. Профсоюз әгъзасы буларак та минем өчен бу бик мөһим. Минем филиалның барлык хезмәткәрләренеке кебек барлык ташламалар һәм гарантияләр үтәлә. Хезмәткәр буларак барысын да вакцинация үтәргә чакырам. Бүген 28 апрельдә бөтен дөнья хезмәтне саклау көне уңаеннан барыгызны да котлыйм. Семинар барышында сәнәгать һәм экологик куркынычсызлык үзәгенең структурасы һәм эшчәнлеге, кризиска әзерлек темасы кузгатылды. Әлбәттә инде хезмәтне саклау буенча вәкаләтле вәкилләрне бүләкләү дә булды. Бу чараны оештыручыларга яхшы бүләкләргә рәхмәт. Без вәкаләтле вәкилләр буларак һәрвакыт эшне җиренә җиткереп башкарган дибез. Эшләребез һәрвакыт аварияләрсез булсын дип тырышабыз һәм бөтенебезгә иң изге теләкләр телим. Хезмәтне саклау буенча вәкаләтле вәкилләрнең берсе булып торам. Быел мин конкурста безнең цех ТМС Group идарәче компаниясе гомумән Татнефть буенча да беренче урынны алдым. Безнең һөнәрнең әһәмияте минемчә иң мөһимнәрнең берсе. Без цехка эш сыйфатын яхшыртырга, халыкка хезмәт күрсәтүне сыйфатлы итәргә булышабыз. Җиһазларның һәрвакыт дөрес эшләвен һәм гомумән эшне күзәтеп торырга ярдәм итәбез. Хезмәткәрләрнең хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау Татнефть компаниясенең өстенлекле бурычы булып тора. Аны тормышка ашыру хезмәт эшчәнлеге процессында аларның гомерен һәм сәламәтлеген саклап калуны тәэмин итү белән бергә эшчеләрнең омтылышын үстерүгә дә ярдәм итә. Балалар безнең киләчәк. Бу көннәрдә алар киләчәк заводларны нинди итеп күрергә теләүләрен белдерделәр. Күпләр үзләре эшләргә теләгән предприятиеләрне тәкъдим иттеләр. Проектның оештыручылары фикеренчә, мондый проектлар балаларга аңлы һөнәр сайларга ярдәм итәчәкләр. 3 көн дәвамында Әлмәт районының конкурска сайлап алынган 20 мәктәбеннән 50 укучы Әлмәт иҗтимагый үзәге мәйданнарында киләчәкнең нефть эшкәртү заводының гаять зур макетын төзегәннәр. Нефтяная кухня, нефть кухнясы проекты адресына химия, физика, биология, информатика һәм математика белән мавыгучы өлкән сыйныф укучыларыннан 325 онлайн анкета килә. Конкурсантларны сайлауга мәктәп билгеләре берничек тә йогынты ясамый. Сайлап алу нәтиҗәләре буенча төрле мәктәп фәннәреннән торган 5 кешелек команда бригада формалаштырыла. Нефтяная кухня бөтен Россия проекты җитәкчесе Айгөл Шадридің сүзләренчә, егет-кызларны нефть эшкәртү заводының эш принциплары һәм экологик технологиялар буенча һөнәри нефтьчеләрнең тренерлар командасы укыта. Проектның беренче көнендә тренерлар төп процесслар һәм нефть эшкәртү заводлары төзелеше турында җентекләп сөйләделәр. Икенче көндә һәр команда алга таба экологик материаллардан зур макетның аерым бер өлешен төзү өчен конкрет процесска алындылар. Төзү берничә сәгать дәвам итте һәм Әлмәт иҗтимагый үзәгенең 4нче катында углерод изен киметү өчен циркуляр урман барлыкка килде. Укучыларга аңлаешлы телдә гади итеп катлаулы фәннәрне күрсәтү, физика, химия, биология, математика фәннәреннән алган белемнәрен ничек тормышта кулланырга мөмкин икәнен аңлату, аларда тормыш хәлләре, сәнәгать объектлары һәм җайланмалары белән төгәл ассоциацияләр төзү. Һәм буларның барысы да чын тормышта ничек эшләвен күрсәтәбез. Без мондый проектларның аларда яңа ачышларга, яңа тикшеренүләргә кызыксыну уятуына, шулай ук үзләрен табуына ышанабыз. Чөнки мондый проектларда катнашу аларга ярдәм итә. Безнең фикеребезчә, укучылар киләчәкләрен биология, биотехнология, төрле юнәлешләр белән бәйләргә теләүләрен аңлый башлыйлар. Бу аларга үз һөнәрләрен дөрес сайлау өчен ярдәм итәчәк. Төзүнең соңгы көне балалар өчен үзенчәлекле булды. Алар завод макетын Татнефть компаниясе хезмәткәрләре алдында халыкка тәкъдим иттеләр. Экспертлар эш технологиялары, физик һәм химик характеристикалар буенча сораулар бирделәр. Төп бәяне
Проект катнашучылары Татнефть компаниясы генераль директоры Наил Магановтан ишетте. Балаларның күзләрен күрергә кирәк иде. Алар өр-яңа эш турында нинди мавыгулар белән сөйләделәр, иптәшләре өчен нинди энтузиазм белән борчылдылар. Мондый чаралар беренчедән балаларның яңалык белүләренә хезмәт итә. Алар биредә команда эше күнекмәләрен төгәл үзләштерәләр, проект өстендә бергә эшлиләр, аңлашырга тырышалар, борчылалар һәм үзләрен бердәм хис итәләр. Һичшиксез булар барысы да файдалы, ә компания мондый проектларны хуплый һәм бу эшне киләчәктә дә дәвам итәчәкбез. Укучыларны төрле номинацияләрдә билгеләп үттеләр һәм бүләкләделәр. Нефтьне идеаль бүлү өчен, бензинны нәтиҗәле җитештерү өчен һәркем сертификат, бүләк җыелмасы һәм Альметрик альтернатив үзәгенә билет алды. Фирая Юнусова, Лина Хәсән, Светлана Антонов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Муса Җәлил һәм җәлилчеләрнең яшерен оешма төзеп фашизмга каршы алып барган героик көрәше, каһарманлыклары турында күп беләбез. Иң мөһиме, Җәлил һәм аның иптәшләре ахыргы сулашларына кадәр ватан алдында тугрылыклы булып калалар һәм фашизмга каршы көрәштә тиңдәшсез рухи ныклык, батырлык үрнәге күрсәтәләр. Түбән Мактама 1нче мәктәбендә узган Батырлар эзеннән дигән конкурста балалар тагын бер кат батырлыклар турында искә төшерделәр. Әлмәт мәгариф идарәсе Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм сәнгать институты белән берлектә Түбән Мактама 1нче урта мәктәбе республика күләм Батырлар эзеннән дигән интернет бәйге оештыралар. Әлеге бәйге 3 юнәлештә алып барылды. Беренче юнәлеш ул Салют сиңа Муса Җәлил дип атала. Муса Җәлил шигырьләренә иҗат ителгән җырларны башкару буенча. Икенче юнәлеш Муса Җәлил шигырьләрен сәнгатьле сөйләү һәм өченче юнәлеш ул рәсемнәрдә моабит дәфтәрләренең чагылышы, Муса Җәлил әсәрләрен сурәттә рәсем белән бирү иде. Әлеге бәйгегә без стартны 15 февраль көнне Муса Җәлилнең туган көнендә бирдек һәм инде 1 мартка хәтлек эшләр кабул иттек. Бу бәйрәме онытмабыз батырларны, Җәлил оныклары. Батырлар эзе бәйгесе интернет челтәрендә үткәрелә. Барлыгы бәйгегә 259 эш килә. Республикабызның төрле төбәкләреннән Казан, Яршаллы, Минзәлә, Мөслим, Балык Бистәсе, Лениногорск, Сарман районыннан укучылар конкурска иҗат җимешләрен җибәрәләр. Жюри составында Татарстан Республикасының Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм сәнгать институтыннан филология фәннәре кандидатлары Закирҗанов Әлфәт һәм Абдуллин Диләрә дә була. Үткәнебезне белү бүгенгебезне тирәнрәк аңларга ярдәм итә. Һәм аның батырлар эзеннән дип аталуы ул бик тирән мәгънәгә ия. Батырлык туган илеңне, туган җиреңне яртарату мәңгелек төшенчәләр. Бала вакытта һәм укучы күңелендә әлеге изге төшенчәләргә, рухи кыйммәтләргә игътибар итү, аны тәрбияләү бүгенге заманның иң мөһим бурычларыннан берсе. Мин Муса Җәлил шигырен «Ышанма» дигән шигырен сайладым. Чөнки ул сугыш турында, сугышта минем бабаем да булды. Бу шигырьне сөйләгәндә бабаемны күз алдына китердем. Нәтиҗә чыгару шактый авыр булды ди оештыручылар. Призерлары исеменә барлыгы 74 укучы, җиңүче исенә 10 укучы лаек булган. Түбән Мактама мәктәбенә җиңүчеләр һәм призерлар бүләкләү тантанасына өчен чакырылган иде. Җыр номинациясендә Әлмәт шәһәренең Ризатин Фәхретдин 1нче гимназиясенең 1нче классында укучы 3 игезәк кыз Әмирә, Дилә Минәй Галиевлар һәм Лениногорск районы Урмышы авылының 1нче класс укучысы Хәбибуллин Азат лаек булган. Шигърият номинациясендә җиңүчеләр Яршаллы, Әлмәт, Лениногорск шәһәреннән, рәсем номинациясендә җиңүчеләр Минзәлә, Әлмәт, Яршаллы шәһәрендәге укучы балалар. Нинди дә булса бәйге үткәрсәк, инде район бина кысаларында гына кала. Монда килгән бөтен бәйге эшләре бәйгенең рәсми сайтында, Туган ягым гөлләр июнь сайтында урнаштырылып барды. Һәм инде интернет челтәрендә татарча Муса Җәлилнең шигырьләре яңгырый. Без уйлыйбыз инде дөньяның төрле төбәкләрендә интернет челтәре теләсә кем әлеге шигырьләрне табып укый ала. Моның белән без татар теленең кулланыш даирәсен һәм инде милләтебезнең Муса Җәлил кебек герой, горурлыкка, батырлыкка лаек булган ул кызларын да дөньяга танытабыз дип. Асламиров Айдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Яз бакчачылар өчен дә иң җаваплы чор. Мул уңыш алыр өчен һәр эшне вакытында һәм җирендә җиткереп башкарырга кирәк. Бакча сезоны бер яктан шатлык, яхшы физик йөкләнеш, табигать белән аралашу, булачак уңыш өчен кайгырту булса, икенче яктан үзеңне саклау турында да онытмаска кирәк.
Бакча сезоны ачык дип игълан ителде. Аңа әзерлек эшләре күптән башланды инде. Өйдә яшелчә һәм чәчәкләр үсентеләре шаулап утыра, утырту чималлары һәм төрле бакча вак-төякләре сатып алына. Булар барысы да шатлыклы уй-фикерләргә көйли. Шулай да кояш астында көнүзен эшләү сәламәтлеккә зыян салырга мөмкин. Бигрәк тә ультрафиолет нурлар тире өчен зарарлы дип белгечләр. Пешү генә түгел, кояш нурында озак йөрсәң тиредә таплар да калырга мөмкин. Ничек үзеңне сакларга дисәгез, ул инде шляпалар киеп йөрү, кояш нурларында бик озак вакыт үткәрмәскә кирәк. И основной инде SPF крем, защитный крем дип атала, профессиональный кремнар сөртеп йөрергә кирәк. Әгәр дә пигмент таплар барлыкка килгән икән инде, кояштан саклый торган кремнар кулланырга, меланин гормонын булдырмый кала торган махсус майлар сөртергә һәм белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алсу Нуриева, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Лучалмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән саубуллашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.